Исәнмесез, туры эфирда душанбе күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында кыскача. Бу ялларда 15 яшьлек кыз батып үлде. Ни өчен 3 метрлы бассейн тормыш өчен куркыныч булган һәм бала караучысыз калган, хәбәрчебез ачыклады. Алданган өлешчеләр санын арттырмау бүген эшлекле душанбе киңәшмәсендә турак проблемалары турында сөйләштеләр. Беренче мәчетебезне ачып кергәнче алхамдулилlah, мәчет мәчетебез генә 2 ел тирәсендә аякка басты. Алхамдулилlah, аны күп кешеләр күрми дә, белми дә калдылар. Мәләкәс аръягында 30 имәни исемен йөртүче мәчет ачылды. Бу ял көннәрендә Чаллы бассейннарының берсендә фаҗига булды. 11 яшьлек кыз батып үлде. Хәзер бассейн ябык, администратор эшеннән азат ителгән хезмәткәрләрдән сорау алалар. Баланы 3 метр тирәнлектән тапканнар, медиклар аны коткара алмаган. Сораулар бихисап, җаваплар бик аз. Ничек 11 яшьлек баланы ата-анасыннан башка йөзәргә керткәннәр? Ни өчен бассейнда баланың гомере өзелгән? Аңлатмалар безнең хәбәрчебездән. Не хотела, конечно, я до этого она меня сколько раз просила, я ее не пускала, не знаю, что в этот раз со мной такое получилось. Елена Чупрова бу хәлгә һич тә ышана алмый. 19 ноябрь көнне аның бәләкәй кызы Катя сыйныфташы белән бассейнга китә. Кинәт телефон шалтырауга ана күңеле хәвеф булуын тоя. Позвонили опять с Катиного телефона. Катяның телефоннан шалтыратып, сез аның әнисеме дип сорадылар. Ул бәләгә юлыкты диделәр. Нәрсә булды дим? Ул суга батты, килегез дип әйттеләр. Мин улыма шалтыраттым да бассейнга бардык. Катя үлгән иде инде. 11 яшьлек кыз йөзә белгән, әмма 54-нче комплекстагы Афина бассейнына барганы булмаган. Катяны олылар йөзә торган урында 3 метр тирәнлектән табып алганнар. Гәрчә кызлар тирәнлеге 80 сантиметрлы балалар бассейнда йөзгән булган. Эш булай була. Бала баскыч аша зурлар бассейнына чыга һәм берничә секунд эчендә төпкә төшеп китә. Дус кызы куркып кычкыра башлый, ярдәм сорый. Администрация белдерүенчә, тренер шундук килеп җитә. За минуту он сделал все, что мог, потому что он спортсмен, и вот он и плавает хорошо. У него были рвотные движения, воды у него практически не было. Потом, когда скорая приехала, ей делали уколы. Ашыгыч медицина ярдәме 20 минуттан соң килә. Аңа кадәр бассейн хезмәткәрләре һәм су койынучылар кызны коткарырга азапланалар. Бассейнның үз табибы юк, чөнки монда спорт белән шөгыльләнмиләр, релакс кына узалар. Кагыйдә буенча биредә 12 яшькә кадәрге балалар әти-әниләре белән генә йөзәргә тиеш. Ни өчен ул көнне рецепшндагы кыз 2 укучы баланы керткән сорау ачык кала. Хәзер ял үзәге вакытлыча ябылган. Тикшерү комитеты администрациядан сорау ала. В ходе проверки было установлено, что Тикшерү барышында бассейнда саклану чаралары булмавы ачыкланды. Йөзү әйберләре, коткару жилетлары, башка куркынычсызлык чаралары юк. Чаллы бассейннарында мондый фаҗигаларның элек тә булганы бар. 2014 елда бер малай баткан иде. Ул вакытта тренер су төбендәге баланы 2-3 минуттан соң күреп ала. Бәхеткә аны коткарып калалар. Әмма бу ел инде мөгъҗиза булмый. Бала үлеме буенча җинаять эше кузгатылды. Сотрудниками полиции было установлено. Полиция хезмәткәрләре шаһитларны ачыклады. Материаллар тикшерү комитетына тапшырылды. Чупровлар гаиләсендә узган ел гына зур кайгы булган. Аларның 24 яшьлек уллары үлгән. Катя гаиләдә 3нче соңгы бала. Хәсрәт баскан гаилә күптән түгел яңа фатирга күченгән. Катя да яңа мәктәптә укый башлаган. Дуслары күп яхшы укый иде ди әнисе Елена. Фаҗигага бер көн кала Катя әниләр көненә открытка ясаган булган. Баланы иртәгә җирлиләр. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кара сакалы йортлар мәсьәләсе хәл ителә башлады. Сус төзелешкә акча кертеп тә фатир ала алмый калучылар турында. Чаллыда тиздән тагын бер шундый йорт файдалануга тапшырылачак. Аның янәшәсендәге микрорайонда 24 гектар җир социаль ипотекага бирелә. Тулырак хәбәрчебез сюжетында. Бүгенге Чаллыда социаль ипотека чиратында 4000-нан артык гаилә тора. Әлеге программа буенча йортлар 63-нче микрорайонда төзелә. Шәһәр башкарма комитеты Татарстан дәүләт резерв фондына 24 гектар җир биргән. Анда социаль ипотека өчен 20 йорт төзү планлаштырыла. 1600 фатир бу 5 йорт киләсе елда төзелә башлый. Алданган кешеләр мәсьәләсе дә актив хәл ителә. Ноябрь ахырында 65-05 йорты әзер булачак. Аны 115 гаилә зарыгып көтә. Со всеми надзорными органами, со строителями. Барлык күзәтчелек органнары төзүчеләр белән эш алып барабыз. Ел ахырына фатир алуга өмет үзелгән кешеләр ниһаять шатландырырга иде. Калган кара сакаллы 65-06, 65-10, 65-03 йортлар төзелеше 2017 елда кабат яңартылачак. Казанның финансовый промышленный группа ТНГСИ фирмасы хәзер аерым контрольдә. Ул инде төзелешне төгәлләү вакытын берничә тапкыр кичектерде. В настоящее время федеральный закон о долевом строительстве. Хәзерге вакытта өлешкә кереп төзү турындагы федераль законга үзгәрешләр кертелде. Ул халыкка өстәмә гарантияләр бирә. Төзелеш оешмасына җинаять җаваплылыгы каралган, компенсация фонды билгеләнгән. Төзүченең һәм иминиятләүчеләрнең устав капиталына да яңа таләпләр куелган.
Хәзер шәһәр җитәкчелегенең төп бурычы алданучы кешеләрнең санын арттыруга юл куймау. 2015 елда бу исемлектә 900 гаилә иде. Алар арасында фатирын 10 ел ала алмаган кешеләр дә бар. 65-05 йортын тапшырган чиракта бу исемлек 3 мәртәбәгә кыскарачак. Рим Әхмәтова, Луиза Сафуанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бүген Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина Чоллыга эшлекле сәфәр белән кайтты. Депутат автокаланың төрле предприятиеләрендә булды. Шуларның берсе Раритек җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Әлеге сәфәр нинди максат белән оештырылган, хәбәрчебез Райнур Әгъләметдинов белешеп кайтты. Бүген Рәсәй Дәүләт Думасында иң әһәмиятле вакыйгаларның берсе бара. Депутатлар 2017 елга бюджет кабул итәләр. Беренче укылыш инде узды, икенче укылышка зур әзерлекләр бара. Төбәкләрдәге кайсы мәсьәләләргә беренче чиратта игътибарны җәлеп итәргә. Моны аңлау өчен Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина Чаллыдагы берничә оешмада, аерым алганда Раритек җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятендә булды. Төбәкләр икътисадын үстерүгә тотыла торган чыгымнар дәүләт бюджетының саллы өлешен тәшкил итә. Нәтиҗәле мул акчалата ярдәмнәр дәвам итәргә аларны. Депутат Чаллыда шул сорауларга җавап эзләде. Моя цель в этом, чтобы понять... Минем максат 2017 елгы бюджетка үзебезнең төбәктә нинди төзәтмәләр кертергә шуны ачыклау. Аңлавымча, без дөрес юнәлештә эш алып барабыз. Төп җитештерү тармакларына ярдәм күләмен киметергә ярамый. Без тормышка ашыра торган президент идеяләрен эшмәкәрләр хуплап кабул иттеләр. Раритек җәмгыяте инде эчке һәм тышкы базарда 15 елдан артык эшләп килә. Йөк машиналарына запчастлар җитештерә. КАМАЗ йөк машиналары сату, транспортларны газлаштыру белән шөгыльләнә. Соңгысы аерым бүлек Раритет ремонт механик завод җәмгыяте карамагында. Эшчеләр тарафыннан сораулар күп булды. Бу транспортларны газлаштыруга бәйле кыенлыклар, дәүләттән бирелгән субсидияләрне вакытында килеп җитүен оештыру һәм башкалар. Моны җайга салу өчен кануннарга билгеле бер төзәтмәләр кертеп булмыймы дип кызыксындылар. Депутат хезмәткәрләрне борчыган сораулар буенча үз нәтиҗәләрен ясады. Я понимаю, людей что волнует? Людей волнует... Раритек хезмәткәрләренең күпчелек сораулары үсеш турында гына иде. Мин аларны нәрсә кызыксындырганын бик яхшы аңлыйм. Халыкны предприятиенең үсеше, эш урыннары булу, заказлары кимеме бурчый. Ничек яшәргә мондый эшләүчеләргә? Аларны дәүләт ярдәме программасының язмышы кызыксындыра. Мин якын елларда да дәүләт әлеге программаны хуплау өчен көрәшәчәкмен. Бүгенге көндә күп кенә җитештерү предприятиеләре дәүләт ярдәменә мохтаҗ, чөнки заманы авыррак, икътисади кризис кайда да чагыла. Раритек хезмәткәрләренең теләкләре бер, әлеге ярдәм акчалары максатчан кулланылсын һәм нәтиҗәле генә булсын. Райнур Әгъләметдинов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шимбә көнне Мәләкәс аръягында яңа мәчет ачылды. Ул танылган татар мәгърифәтчесе Габдрахим Утызимәни исемен йөртә. Шатлыклы тантанада мөфти Камил Самигуллин, Татарстан Диния нәзарәте вәкилләре, шәһәр җитәкчелеге, күп санлы дин әһелләре катнашты. Яңа Аллах йортыннан безнең хәбәрчеләребез репортажы. Тантанага килгән халык соклануын яшерә алмый. Искиткеч манзара, 2 катлы затлы бина, 150 кешелек намаз заллары, газон тротуарлар, зәңгәр чыршы һәм имән үсентеләре, машина кую урыны. Булар барысы да нибары 2 ел эчендә эшләнгән. Элек монда сазлык булуына ышануы да кыен. Шәһәрне матурлап һәм безнең күңелне юатып тора. Үзебезнең мәгърифәтчебез Габдрахим Утызимәни исемендәге мәчетне ачылу шул мәҗлесенә килдек инде менә. Иншалла матурына үтәр дип, менә көндә бик матур, кояшлы, шундый халык та күп. Намазга йөрүчеләр күбәйсен, мөселманнарның иманнары ныгысын, яшьләр күбрәк тартылсын намазга. Бүгенге көндә 14нче мәчетебезне ачып кергән җыендык. Әлхәмдүлилләһ, мәчет мәчетебез тиз генә 2 ел тирәсендә аякка басты. Әлхәмдүлилләһ, аны күп кешеләр күрми дә, белми дә калдылар. إن الذين قالوا ربنا الله ثم Шаллы мөселманнарны мөфти Камил хәзрәт Самигуллин сәламли. Аның хәйр фатихасы һәм дугасы белән Мәләкәс аръягында яңа мәчет ачыла. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Нәкъ шушы вакытта һавада салават күпер кебек балкыш күренә. Бөтен кеше бу мөгъҗизага шакката. Изге сәгатьтә Аллаһы риза булсын. Күп халык килгән. Барса да шушында мәчет эшләгән вакытта инде күп итеп йөргә насыйп булсын, яшьләр дә килә торган җир булсын, изге урын булып. Үзебезнең Чирмешән районының Утызимәни исемендәге мәчетен ачырга менә килдек. Бик шатланышы, бөтен туганнарыбыз белән, бөтен дусларыбыз белән бергә сөйләшеп килдек. Яңа мәчет Камгыз энергострой ветераны Салихҗан Гали улы башлангыч белән сафка басты. Мөфти хөрмәтле аксакалыбызга имам хатип вазифасын башкарырга фатиха бирә, рәхмәтләрен ирештерә. Төзелешкә матди ярдәм күрсәтүче кешеләргә, төзүчеләргә бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшыра. Мәчет төзелешенең төп спонсоры игелекле шәһәрдәшебез Алексей Вячеславович Миронов. Неприятно сознавать,
что нашим общим усилиями удалось создать прекрасную мечеть, от которой исходит свет и добро. Алексей Миронов бу игелекле гамәлен әнисе Әлмира Фәррәхетдин кызына дога өчен башкарган. Мәләкәс аръягындагы мәчет ачу тантанасы турында тулырак җомга көнне кыйбла тапшыруында карагыз. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Алар 10 сентябрьдә башланды һәм һәр шимбә саен оештырыла. Ярминкәләр берничә нуктада уза. Бу Сарман тракты, Южный агросәнәгать комплексы, Камал бульвары һәм Чаллы икмәге кибетләре янындагы мәйданчыклар. Арада иң җанлысы, иң кулачлысы Сарман трактындагы ярминкә. Узган шимбәдә анда безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Шимбә иртәсе димәссең, Сарман трактындагы ярминкәдә халык шыгырым, Олимпия кибетеннән алып 17-14 йортына кадәрге озын урам сәүдәрәтләре белән тулган. Үз товарларын 300ләп фермер, шәхси эшмәкәр, җирле җитештерүче тәкъдим итә. Сайлап алу мөмкинлеге гаять зур, күзләр кымышы. Иң зур сорау әлбәттә итке. Без Аксубай районыннан бер туш үгез алып килдек. Булай әйбәт бара сәүдә. Андый-мондый замечание юк. Ничә сумнан сатасыз? 250-дән алып 330-га хатлый. Авылларда казымәләре гөрләп үткәне күренә. Ярминкәдә кышкырт ите күп. Рамил апа Кырмаш авылыннан казын килосын 350 сумнан сата. Төрле хак белән инде, төрле хак менә. Аны сен ничек сорай инде шулай. Сорасалар төшәбез инде. Без сатабы. Менә шулай. Чистарызга сатып әйбәт итеп үстердегез инде. Чистарызга сатып пешереп сатабыз. Бозай, арпа, бәрәңге пешерәбез, шулай итеп сатабыз. Йомырка рәтләрдә бик җанлы бәяләр кибеттәгедән очсызрак. Ярминкәдә хәтта тәкәрлек йомыркасы да алырга була. Балга да сорау зур. Умартачы Мәхсүм Шәмсе Мөхәммәтов, Сарман районы Октябрь бүлегеннән. 25 ел шөгыльләнәм умарта белән, 50 баш кыртым бар. Халык кызыксынамы, соң алалармы? Халык бик яратып ала. Ошатып алалар, постоянный клиентларыбыз бар, килеп рәхмәт әйтеп китәләр. Оештыручылар белдерүенчә, ярминкәдәге бәяләрне башкарма комитет даими күзәтеп тора. Товарның хакы Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тәкъдим иткәннән югарырак булырга тиеш түгел. Ак май рәтләренә күз салабыз. Бәяләр 260 сумнан башлана. Иң югарысы 460 сум. Пусть объяснят, откуда такие цены берутся. Растительное масло кушылмаган, чиста эшләнгән май. Шуның өчен кыйммәт инде 4. Шуның өчен кыйммәт бәясе. Бәясе 460 тора килосы. Ә тегеләрнең спред кушылганнар 260-300 бәяләре. Җирле товар җитештерүчеләрдән күкмараллылар товары бик популяр. Икътисади кыенлыкларга бирешмичә, алар үз производстволарын саклап кала алганнар. Бездә халык тырыш һәм намуслы дип аңлата моны сатучылар. Качествосы дагы бик яхшы, күкмараның курткалары дагы бик яхшы, итекләре дагы, савыт-савалар ташыгалар, бөтенесе бик яхшы, бик яратып алалар. Сарман трактында һәм башка авыл хуҗалыгы ярминкәләре яңа елга кадәр дәвам итәчәк. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр.